20 майда Qozanda Тотар хатын кызларының 6-нчы бөтен дөнья җыены ачыла. Җыенда халкыбызны борчыган мөһим мәсьәләләр, аерым алганда гаилә, балаларны тәрбияләү, белем бирү проблемалары да күтәреләчәк. Җыенны үткәрүгә бәйле берничә сорау белән без Ак Калфак бөтен дөнья Тотар хатын кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисовага мөрәҗәгать иттек. Кадрия Рәисовна, пандемия шартларында җыенда кайсы төбәкләрдән күпме делегат катнашуы көтелә? Тотар хатын кызлар җыенына безнең 61 төбәккә чакыру китте. Һәм шул вакытта 10 чит илгә, һәм Татарстанның барлык районнарына да. Безнең барсы 300 хатын кызыбыз җыелырга тиеш. Җыенда каралачак төп темалар нинди һәм анда онлайн форматта кушылу мөмкинлеге буламы? Біз планлаштырабыз онлайн кушылуында, һәм инде җыенда безнең бала тәрбиясе күбрәк. Шул бала тәрбиясе гаилә, милләт гаиләсе. Менә безнең төп темалар. Аннан соң хәзер бит социаль институтлар. Безнең иң беренче башлана гаиләдә бала тәрбиясе, ягъни 3 буын тәрбиясе, ягъни бабайлар, әбекәйләр, дәвәтиләр, дәваниләр, әти-әни һәм бала. Менә 3 буын тәрбиясе гаиләдә. Аннан соң инде балалар бакчасындагы тәрбия һәм мәктәпләрдәге тәрбия. Ondan соң инде безнең төрле оешмалар, менә тарихи төркемнәр һәм яңадан инде сүзләр шундый темада булачак. Һәм безнең бигрәк тә татарча укырга өйрәтү баланы. Үзебезнең, мәсәлән, редколлегия членнары татарча журналлар, безнең балалар журналлары бик хәзер сыйфатлы чыга бит инде. Шуларның редакторлар белән очраштыруларда каралган. Аннан соң безнең язучылар союзында булу да каралган. Шул ук вакытта Габдулла Тукай исемендәге әдәби музейда булу каралган, һәм инде Адамнар мәктәбендә булу каралган. Шул ук вакытта пленар утырыш һәм инде башка төрле чаралар да безнең байтак планлаштырылган. Кыскача җыенның мәдәни программасына да тукталсагыз иде. Мәдәни рухи программасы безнең менә сан Калфак туе. Аны карамаган, күрмәгән кешеләр һәрвакыт күңел ачу дип уйлыйлар. Калфак туе, менә безнең татарда туй итеп үткәрелгән бөтен нәрсәдә. Менә безнең тарихны өйрәнү, тарихи гаиләләр турында өйрәнү. Менә шушыны без Калфак туена кертәбез. Менә шушы Калфак туенда быел инде остазыбыз һәм шул ук вакытта үзебезнең милләт анасы, әле ул безнең милләткә генә микән, башка милләтләргә дә күренекле ана булырлык кешебез Рәшида абыстайга багышлыйбыз. Чөнки үзе ул вафат булганда да, бакыйлыкка күчкәндә инде аның 125 оныгы булган. Шуңа күрә балаларына ничек тәрбия биргән, оныкларына ничек тәрбия биргән. Менә безнең бер мәдәни безнең кичәбез аңа багышлана. Икенчесе безнең Адамнар мәктәбенең Яшел яр исемле театр труппасы ачылды. Икенчесе шуңа багышлана. Өченчесе безнең шәхес хатын кызлар, милләтебезнең шәхес хатын кызлары хәзерге чорда яшәгәннәре, шуның берсенә багышланган кино булачак. Инде яңадан без инде Тинчурин театрында Гаяз абый Гыйлаҗевның 3 аршин җир спектаклен карарга барабыз. Менә андагы да хатын кызга урын ничек бирелгән, анда ничек хатын кызның характеры тасвирланган. Менә шуның турында да хатын кызлар белән җыелып карап, фикерләшәсе килә безнең. Әңгәмәгез өчен рәхмәт.